Республикада янгыннарга каршы айрым режим 26 майга кадәр озайтылды. Көннәр гадәттәгедән истерәк. Янгын чыгу куркынычы артты. Кайбер урыннарда янгыннан саклану кагыйдәләрен бозу очраклары теркәлгән. Полиция хезмәткәрләре тоткарлаган велосипедчыны сораштыралар. Ул Түбән Кама шәһәре читендә коры үләнне яндырган. А по какой причине вы траву жгли? Объясните, пожалуйста. Я хотел пошутить. Поджогов. Әлеге шаяру өчен штрафка тартылган. Бәхеткә ут төрткән урынга таралырга ирек бирмәгәннәр, тиз сөндергәннәр. Ә менә Тукай районында хәвефле хәл. Янган үләннәр ялкыны дача йортларына да күчкән. В садовом обществе Кама Тукаевского района сгорело 26 строений. Тукай районының Кама бакчачылык ширкәтендә 26 корылма янган. Оператив тикшерүләр күрсәткәнчә, 1 сәгать эчендә ут йортларны камап алган. Мондый хәл бакчачылык ширкәте җитәкчелегенең тиешенчә эшләмәвен күрсәтә. Районнар җитәкчеләренә җаваплы вазифаи затлар катнашында хәлгә ачыклык кертергә, үз бурычларын тиешенчә үтәүне йөкләү бурычы куелды. Янгыннарны булдырмый калу һәркемнең уяулыгыннан тора. Дачаларда, бакча участокларында ут чыга, чүп яна башласа, тиз арада сүндерүгә әзер булырга кирәк. Гидрометеорология үзәге фаразларына караганда, Татарстанда эссе һәм коры һава торышы тагын бер атна дәвам итәргә мөмкин. Шуңа күрә республикада янгынга каршы айрым режим вакыты 26 майга кадәр озайтылды. Фарис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары.